Сәлем. Сәлем. Сен беләсеңме, медициналыга киткән бит. Шуннан? Галимнәр антимишарин дигән таблетка уйлап тапканнар. Инде антимишаринди ул. Лучше многоразовый бахил ясасыннар иде алар. Туктап тор әле, бахилың белән әйдә кабып кара шуны. Давай. Карале, бу бит искиткеч. Куштан язарга мөмкин. Нинди дәрәҗәле галимнәр уйлап тапкан моны. Ай-ай, менә бит. Тырышсалар булдыралар икән. Моның тәсире озакмы соң? Әллә бетте дә. Шушы булды бу таблеттың бар әле. Кытырпып йөрмәсәне. Антимишарин малай. Чыктым чәй içәргә азбадан. Бүген клубка чыгасыңмы? Клуб эшләми, чыкмыйм бер куяда. Синең өчен эшләтәбез аны, давай чык. Эшләми дип торам. Затам мин туда-сюда әйдә. Юк, чыкмыйм син. Нәрсә егетләр белән не туда-сюда что ли? Әйдә инде. Айнас. Нәрсә? Шәһәр кызы булдың что ли син? Әйе. Шәһәр егетләре белән генә йөрим мин. Яра, нәрсәсе бар инде? Андагы булмаганнар. Нәрсә андагы булмаганнар? Сен инде булса монда кайтмас идең, миңа карап тормас идең бит. Тормыйм сиңа карап. Төшерәсең икән. Исене кәмит итеп Инстаграмга куям просто и все. Әйдә, син кәмит, мин кәмит, бездән тугыр бер кәмит. Давай чек. Юк дидем. Ярар. Печендә Все, сыерчыгым сайрый, пока. Яра, минем дә сине күргәч сыерчыгым сайрый башлады. Айна, железный коньда йөрисең киләме? Юк. Айна, Нәрсә? минем двигатель дөбер-дөбер килә сине күргәч. Ярар. Ишетәсеңме? Ишеттем. Айна, Нәрсә? минем глушак кыза башлый сине күргәч. Ярар. Ватыла бугай бит инде. Я, син белән ул гына ватылмый. Ярар, бар әле. Я киттек канал. Бармыйм бер каяда. Ял дисең. Барасым килми. Булмады инде. Килешсә әле яныма. Килмим. Мондыйлар әз була. Ярар. Давай. Пока. Ничего страшного. Ярчал егет эләгә әле миңа. Мин аны тутып урталай велосипедка бәклим. Безнең монда авылда һәр көнне фитнес. Тяжелый, легкий атлетика. Ни телисең шул бар, һә күрсәтәмен сезгә. Значит, беренче күнегү әйме, пресс качаем. Система называется как ланкас. Игътибар белән караз. Шикарный кубик булачак сезнеке. Жеңіл система, бірақ мына içinde мында кубик, мында сүбәк калырга тиеш. Понятно? Дальше давайте. Быел беренче тапкыр бит инде, шуңа күрә борчылма, үзеңне кулда тутарга тырыш. Анда бик усал да булма, аннан бик җибептә төшмәйин дейме. Алга чапма, артта калма, арсы белән бергә йөрергә тырыш, күрмәгән кебек ташланма. Если что, шалтыратырсың. Кичтән инде сине көтеп торам, каршы алырмын, яме? Тәртипле бул инде бер. Быел бит беренче тапкыр көтүгә чыгасың син, әйме? Беренче була бит инде, шуңа күрә кил монда малкай. Бер инде, яме? Яхшылап кына йөрин. Бар. Көтүгә барабыз.